Менә тормыш бара. Без бүген татар халкының тагын бер олы шәхесен озатабыз. Аллаһ Тәгалә тарафына. Монда инде Эмиль абыйның Госман углы Җәләлетдиновның хезмәттәшләре, аның белән бик күп еллар безнең халкыбызга, татар халкына үзләренең иҗатларын җиткергән коллегалар, хезмәттәшләре җыелганнар. Аның тамашачысы, әйтәсем килә, Эмиль абый халкыбыз күңелендә, аның хезмәттәшләре күңелендә иң югары дәрәҗәдә, профессионал дәрәҗәдә җырларны халкыбызга җиткерүдә, тамашачыга җиткерүдә ирешкән иң зур җырчыларның берсе, Россиянең атказанган, Татарстанның халык артисты, гомере буена Габдулла Тукай исеме йөргән Татар дәүләт филармониясендә хезмәт кылып, менә бу фанилыктан мәңгелеккә күчте. Аның турында бик күп сөйләргә була, аның нинди кеше икәнен сөйләргә була. Шуның өчен дә мин хәзер сүзне Татарстан мәдәният министрының урынбасары Дамир Данил улы Нотфуллинга бирәм, рәхим итегез. Мөхтәрәм җәмәгать! Татар музыка сәнгате зур югалту кичерде. 2023 елның 19 мартында 90 нчы яшендә легендар җырчыбыз, үзенең бөтен иҗат эшчәнлеген, барлык талантын классик музыка сәнгатен үстерүгә һәм популярлаштыруга багышланган күренекле шәхес, Россиянең атказанган һәм Татарстанның халык артисты Эмиль Усман улы Җәлетдинов арабыздан мәңгелеккә китте. Эмиль Усман улы Җәлетдинов 1933 елның 2 июлендә Үзбәкстанның Самарканд шәһәрендә туа. 1957 елда Ташкент дәүләт консерваториясенең вокал бүлегенә укырга керә. 1959 елда Казан дәүләт консерваториясенең өченче курсына күчә. Татар мохитенә, мәдәниятенә сусаган егет татар композиторларының яңа язылган әсәрләрен өйрәнергә керешә. Җәүдәт Фәйзи, Заһид Хәбибуллин, Рөстәм Яхин, Хөснул Вәлиуллин, Нәҗип Җиһанов иҗатларын үзенә якын итә. Хезмәт биографиясен студент елларында ук Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында башлый. Консерваторияне тәмамлагач, 1962 елдан Эмиль Җәлетдинов иҗат юлы Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе белән бәйле. Башта музыкаль-әдәби лекториядә һәм эстрада бүлегендә солист, 1989 елдан музыкаль-әдәби лекториянең сәнгать җитәкчесе була. Җырчының 50 йөздән артык әсәрне берләштергән репертуары затлылыгы һәм төрлелеге белән аерылып тора. Ул татар, рус һәм чит ил композиторларының классик, камера-вокаль музыка әсәрләрен, татар, рус, украин халык җырларын зур осталык белән профессиональ дәрәҗәдә башкара. Эмиль Җәлетдинов Татар дәүләт филармониясе солисты буларак, республикабызның барлык төбәкләрендә, Россия шәһәрендә һәм чит илләрдә чыгышлар ясый. Филармониядә 30 ел эшләп, лаеклы ялга киткәч тә тынгысыз сәхнә ветераны Эмиль Усман улы Җәлетдинов Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятендә вокал буенча педагог булып эшли. Зыялы сәхнә остасы. Тормышының соңгы көненә кадәр актив концерт эшчәнлеге белән яшәде. Ул Казан шәһәрендәге бик күп музейларда һәм китапханәләрдә төрле концерт программалары белән чыгыш ясады. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе ветераннарын берләштергән Илһамият клубының төрле чараларында да актив катнашты. Классик музыка сәнгатен үстерүгә һәм популярлаштыруга керткән зур өлеше өчен җырчыга ТАССРның атказанган артисты, ТАССРның халык артисты, РСФСРның атказанган артисты дигән мактаулы исемнәр бирелә. Казанның 1000 еллыгы истәлегенә Фидакарь хезмәт өчен медальләре белән бүләкләнә. Эмиль Җәлетдинов иҗаты ул башкару осталыгы үрнәге. Җырчы тарихка, Россиянең күпмилләтле музыка сәнгатенең иң якты сәхифәләренең берсе булып кереп калды. Ул музыка һәм башкару сәнгатебезне иң югары югары биеклекләргә исемле күтәрде. Киләчәк буыннарга олы мирас, мирас калдырды. Кабатланма җырчыбыз Эмиль улы Җәләлетдиновның истәлеге, аның җырлары безнең йөрәгебездә мәңгелеккә калыр. Мәдәният министрлыгы исеменнән туганнарның кайгыларын уртаклашабыз, урыныгыз җәннәттә булсын. Шигырьләр сөйләп, җырлар төртеп, фикерләр йөртеп утырды. Әйтәсе килә, ул гомере буена Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә тыгыз элемтәдә яшәде, хезмәт кылды. Хәзер сүзне филармония директоры Кадыйр Назыр улы Нуруллинга бирәбез. Рәхим итегез. Хөрмәтле җәмәгать, беренчедән, һәрберегезнең тирән кайгысын уртаклашасым килә. Икенчедән, сезнең һәрберегезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Әлбәттә, Эмиль абый ул һәрберебез өчен кабатланмас шәхес булды. Мин аны татарның рыцаре дип атар идем, чөнки ул җырсыз, шигырьсез беркемгә дә мөрәҗәгать тә итмәде бугай. Тыңлап торганда сәгатьләр буе сиңа үзенең яттан өйрәнгән шигырьләрен, җырларын җиткереп торыр иде. Аны без аның өчен бик нык яратадыр идек, вакытыбыз бармы, юкмы, туктап, аның янында ләззәтләнеп, көч алып торабыз идек. Эмиль абый безнең татар халкының нинди дәрәҗәдә укымышлы, зәвыклы, акыллы халык икәнен күрсәтә торган безнең матур шәхесебез иде. Һәм аның тормыш юлы да шулай күренде бугай. Инде ул быелгысы елның икенче июлендә үзенең 90 яшьлек юбилеен да үткәрәмен дип сөйләп узды. Бәлкем, 80 яшендәге кебек ул аны үткәрүдән баш та тарткан булыр иде. Чөнки 80 яшьлеген ул шулай ук үткәрәм дип көннәрен билгеләп куйганнан соң, үзе кереп, аннан соң, Юк, кирәкмәс инде, мин аны болай да еллар буе үткәрә киләм, дип, шулай тыйнак кына баш тарткан иде. Ничек кенә булмасын, Эмиль абый безнең өчен ул һәрвакытта өлге, һәрвакытта татар халкының матур улы булып торды. Әлбәттә, ничек кенә булмасын, һәрбер китү ул ниндидер бер үзеңнең күңелеңнән ниндидер бер киртләк алып, алып чыгып киткән төсле. Шуңа күрә Эмиль абыйдан сорыйсы килгән әйберебез, әгәр дә белеп кылган, белми кылган гөнаһларыбыз булса, зинһар, кичерсен. Тыныч йокла, Эмиль абый. Урыннарың җәннәттә булсын. Мөхтәрәм җәмәгать, монда монда булган һәрберегез бик матур дип истәлекләр сөйли алыр иде. Әмма монда аның чордашлары, шулар арасында менә мин Равил абыйны күрәм, Равил абыйга мин әйтмәгәндәй сүз биреп бетик, Равил абый рәхим итегез әле. Сез иң өлкән кешеләрнең берсе монда, бер-ике генә сүз әйтегез. Мөхтәрәм җәмәгать, монда хәзер матур сүзләр әйтелде. Бик турында. Мин үзем шәхсән аның җырын бик ярата идем. Хәзер жанрында җырлаган җырлар ул тигезсез үзенең. Ул халыклык җырларын да җырлый иде, әйтәбезчә, әнә шигырен дә укый. Һәм яшәү рәвеше. Әгәр дә ул дөрес яшәмәсә, бу яшькә җитмәс иде. Менә былтыр гына шушы урамда, Татарстан урамын театрга килгәндә бу якка чыгып киләм, ул теге якка утырып китте, велосипедка утырып, әле бер кул белән генә тотып, сәлам биреп китте. Сокландым. Күздә тигәндер, тия торгандыр инде. Мин әйтәм, мин инде велосипедта йөрергә яратам үзем дә, ләкин инде аны мин тотып кына чыга алмыйм, утырып чыгарга куркадыр идем. Ул шундый ни, аның чикләнмәгән теге бөтен нәрсәдән кызыксына, шигырен дә укый, әнә әйткәнебезчә, Ләкин үз жанрында ул менә бер нәрсә минем шулай ук яраткан җырчым Рафаэль Сәхәбиев ул укырга килгәндә әйтте, минем кумирым Эмиль Җәләлетдинов. Мин шул планда җырларга җыенам дип. Ә ул бик зур әйбер. Һәм аның аннан үрнәк алган җырчы да бик шәп икән. Урыны җәннәттә булсын, безнең күңелгә ул бик якты, тырыш, булдыклы, талантлы кеше булып калды. Яңадан кабатлыйм, урыны җәннәттә булсын. Рәхмәт. Хәзер инде сүзне Эмиль абыйның күршесе Рима ханым Ибраһимова, Татарстанның халык артисты һәм аның сәхнәдә дусты Нәҗип Бәдретдиновка рәхим итегез. Эмиль Усманович белән без гомер буе бергә, бергә дигәндә бергә эшләдек. Без Мәскәүдән укып кайтканда ул инде эшли иде Ивановлар. Һәм шуннан алып ул безне бик яратып, каршылап, безгә ниндидер эшләрдә булышып, җырны менә болайга кирәк, шулайга кирәк, менә җырны сайларга кирәк, монысын сайларга кирәк дип, безне бик өйрәтеп, укытып яшәгән кеше. Чын мәгънәсендә кешелекле кеше. Чын мәгънәсендә хатын-кызларны бик ярата торган, аларны бик уважать итә торган кеше. Менә гомер буе, менә күпме генә, күпме генә без аның белән инде яшибез менә монда бергә. Ул безнең күршебез генә дип әйтергә була. Була иде. Ул гел әйдәгез әле, нигә чыгып, монда ишек алдына чыгып, рәхәтләнеп җырлап, рәхәтләнеп шигырь сөйләп, рәхәтләнеп утыра, бөтенебезне җыеп алып, мәш китереп, безнең күңелне күреп, сөйләп, менә бер дә югалып калмый торган, бер дә ул кешене бик бик рәхмәтле бу кешегә шулай иттереп йөри торган кеше. Инде нәрсә генә әйтсәк тә, берничә көн инде ул менә без көн саен күрәбез, ул көн саен ишегалды буйлап йөри. Башта велосипедта йөрде бөтен Казан шәһәре буйлап, хәзер инде соңгы вакытта җәяү генә йөри башлады. Инде ул җәяү йөри башлагач, күңелгә бәрә башлаган иде инде, нәрсәдер монда ни дип. Бик тә, бик, конечно, хатыны үлеп китүе дә бик аның өчен бик начар булды. Әле ул әле яшәгән булыр иде дип уйлыйм. Инде нәрсә генә булса да, урыны оҗмахта булсын. Нәрсә генә булса да, менә ул безнең исебездә калачак кеше һәм без аның турында онытмаячакбыз. Бигрәк тә менә без күрше, күрше булып яшәгән кешеләр, ул безнең гел күз алдында. Урыны оҗмахта булсын. Мин инде ун елдан артык Эмиль абый белән бергә эшләдем, Виктор бүлегендә. Нәрсә әйтәсем килә, башкалардан аерылмалы буларак, ул бик зәвыклы җырчы иде. Аннары менә бүген көндә татар телен саклап калу аерым игътибар таләп иткән көннәрдә ул күпләргә үрнәк булып тора. Казанга килгәндә татарча сөйләшә белмәгән егет татарча сөйләшергә генә өйрәнеп калмый. Тукай, Җәлил, Такташ шигырьләрен яттан сөйли иде, китабы белән, китабы белән. Ул шаккаткыч хәл. Аннары ул бик күп, аның репертуары бик зур һәм бик күп композиторлар белән бергә эшләгән кеше һәм күп кенә җырларның беренче башкаручысы. Ни өчен шулай? Чөнки аның хәтере бик яхшы иде. Ул бик тиз өйрәнә. Шуңа күрә композиторлар җырларын язганнан соң иң беренче Эмиль абыйга мөрәҗәгать итәләр иде һәм советка тапшыралар иде. Һәм аның тавышы әле микрофонга дип ята торган тавыш. Шуңа күрә ул радиода иң беренче шушы җырларны беренче башкаручы буларак башкара иде. Тагын нәрсә әйтергә кирәк, без менә музыка пропагандалый пропагандалый торган бүлектә эшләдек, Виктор әдәби музыка лекториядә инде. Аның репертуары бик зур иде дип әйтеп киттеләр инде. Ул менә нинди генә сәхнә залда берәр грузин халкы утырса, грузинча җырлап җибәрә иде, украинка утырса, украинча җырлап җибәрә иде. Бик зур репертуарлы һәм бик зәвыклы җырчы булып истә калды. Эмиль абый инде ул яшәү рәвеше дә әйтеп киттек, барыбызга да үрнәк. Мин үзем аның белән эшләвемә горурланам һәм инде Башка бөтен менә минем коллегаларым да, бергә эшләгән, филармониядә эшләгән егетләр, кызлар да шулай ук тәбриклим. Урыны җәннәттә булсын, тыныч йокла, Эмиль абый. Синең башкарган җырларың, синең башкарган музыкаль әсәрләрең алга таба да яшьләргә үрнәк булыр һәм халыкка хезмәт итәр дип ышанып калабыз. Җәмәгать, хәзер тагын ике генә сүз. Менә 60 нчы елны Эмиль абый Ташкенттан монда килә. Менә моны Нурый Әхмәт абый бик әйбәт хәтерли, дип ике генә сүз әйтәм шушы турыда. 57 нче елның ахырында, 58 нче ел башында менә килеп, үзбәк декадасына әзерләнеп йөри, 58 нче елның февралендә булды. Шунда Эмиль Җәләлдиевне Ташкент консерваториясе студенты буларак, аларны чакыралар иде опера театрына. Мин шул опера театрында эшли идем ул вакытны. Опера студиясендә дә укып шунда. Шунда инде Эмильне очраткач, әйтәм, Эмиль, син монда консерваториядә йөрисең, тавышың яхшы, кайтып кит әле Татарстанга, дигәч. Шуннан соң, аны мине ничек алалар, мин әле беренче курста гына. Әйтәм, Эмиль, кайтсам алырлар. Шулай дип, Декададан әйләнеп кайттык, кайтканнан соң әйтәм, Эмиль очратында, нишләп әле син китмәдең? Ел уртасында кем китсен инде, мине кем кабул итсен? Мин әйтәм, туктале, Җиһановның үзенә кер. Кайт та Казанга, шуннан соң әйтәм, ул чынлап та ул чурышка хәтерне онытмаган, минем дә бер-бер ике-өч ел элгәре урамда очрашып, О, син бит әле мине Ташкенттан куып кайтарган идең заманында, ди. Мин әйтәм, Ул бик тырыш кеше, бик шундый музыкасы бик тырыш, шундый тотынсаң, һәрбер эшне башкарып чыга торган. Менә ул Казанга килеп өлгермәде, мин инде аптырап калдым. Ул вакытта пластинкага язу бик зур проблема иде. Эмиль килеп тә өлгерде, Рөстәм Якинның Җырлый-җырлый үләрмен мин үлгәндә дә не, әле үзбәкчәрәк итеп Җырлый-җырлый үләрмен мин үлганда да дип, Язып, пластинкасы чыгып та өлгерде. Шулай итеп, аннан соң ул белән дә безнең татар шагыйрьләренең, Тукайны да, башкаларны да шигырьләрен яттан беләдер ием. Шундый менә тырыш кеше иде. Ходай урыны оҗмахта булсын. Менә үзе шулай дөньяда дөньяның кадерен белеп, тырышып, шулай яшәде. Урыны оҗмахта булсын. Шул гына. Һәм инде менә сүзне Эмиль абый белән 30 ел хезмәттәшлек иткән журналист Йосыф Яковлевичка бирәбез. Ул да бер-ике сүз әйтсен ди. Кадерле дус, о, хәерле көн, кадерле дус. Не могу не присоединиться уже ко множеству сказанных всяких истинных и добрых слов, но все произошло настолько неожиданно, что я до сих пор не могу прийти в себя, полагаю, не я один. Не хочу задерживать, но вот в двух словах хотел говорить, можно много о его бескрайнем диапазоне творческом, композиторском, великолепном чтении разных стихов. Композитор, артист, певец, он услада народных сердец, долгожитель и добрый отец, он прожил, как пропел. Молодец. Һәм менә Шамил абый Әхмәтҗанов белән без үзебезнең шушы озату мизгелебезне йомгаклыйбыз. Аннары хәзер сезгә сүзне бирәбез. Татарстанның халык артисты, Юлия Белогорова белән бергә эшләгән Шамил абый Әхмәтҗанов. Әссәламү галәйкүм. Бер-ике сүз әйтмичә һич тә булдыра алмыйм. Мин үзем дә 59 нчы елны Казанга килдем мин. 60 нчы елларның башларында мин консерваториягә барып вступительный экзаменнар караган вакытта бер шушы егетне күрдем. Шушы абзыйны мин әле минем яшьләрдәдер дип уйлаган идем. Мин 41 нче елгы, ул миннән җитәрлек зуррак булган икән. Спортивный киемнән җырлаганын тыңладым. Бу шул Бохара якларының, Самарканд якларыннан килгән иде инде. Болай татарча сөйләшүе бераз оештырыбрак сөйләшүне иде ул вакытында инде. Аны аннан соң ярар укуларын бетерде инде бу, беткәч аннары. Безнең ансамбльгә килеп эшләп алдым, чөнки мин бит ансамбльдә җырган, ансамбльдә 55 ел хезмәт иткән кеше. Анда кем генә килмәде, кемнәр китмәде. Эмиль абзый да килде. Аннары 1978 елда без аның белән Туриска бардык. Без, безнең беренче чит илгә чыгышыбыз булды ул. Шунда минем күз алдымда һаман да искиткеч татарның бер җегете. Шуннан Палестинадан бер кыз, Җәмил шикелле гәүдәле, әй, оча, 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 оча торса икән күз алдымда. Шушына кылган сүзе дә булды инде, ул вакытта контактка керергә ярамый иде. Миндә дә сүз булды, үзе андый да. Аннары без аның белән бергә общежитиегә Волгоградск янында бер бүлмәдә Рамил Курамшин, ул мин. Шул кадәр бу татарның иҗатын өйрәнергә тырыша торган теләге, шундый теләге зур иде. Йоклап китәм, килә дә уята мине. Шамил, тор әле, минем Тукайның бакча дигәнне белә, чөнки мин бит Тукай ягы, Тукай малае ди, Тукай малае дисең. Моннан менә мин Тукайның шигырен өйрәндем әле, Шамил. Син тыңла. Моның басымы, акценты дөресме? Тыңлыйдыр бит. Әйдә, мин аңа әйтәм, искиткеч минем дөрес өйрәнәсең син. Менә шушының инде гел мине күреп торадыр инде, язмышы белән гел кызыксынып тордым, кайда кош тормышын да белмәдем. Монда гел өйгә кайтканда мин өч ел авылда торам хәзер, Кортач авылында. Гел кызыксынып, кызга шалтыратып, Эмиль абзый исәнме, сәламәтме? Кичә мунчалар ягып, мунча кергән генә әйтте әле, хатын әйтә башлады. Эмиль абзый бу хакта. И шуннан күрәсең, якты сәгатькә карап торган юлында ун минутта узганмын бер поездга, соңга калдым. Нәрсә килеп, Эмиль абзый сине олылап сатыра дип килдем. Я Раббым, я Раббым, авыр тотышларын җиңел кылсын. Караңгы күкләрең якты булсын. Иманлы затлардан бер чын татарның чын акыллы егетләренең берсе. Хуш, Мөхтәрәм җәмәгать, менә монда Эмиль абыйның оныгы Ирина менә монда интервью бирә әлегә. Аның кияве, менә сакаллы егет, менә алар да монда. Инде хәзер сүзне Ансар хәзрәт сезгә бирәм, рәхим итегез. Автобус була, озатырга баручы теләгән кешеләр автобус көтеп тора. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, вәссәлату вәссәламу галә расулина Мухәммәдин вә галә әлихи вә әсхабихи әҗмәгыйн. Әссәламу алейкум вә рахмәтуллаһи тәгалә вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм дин кардәшләрем. Аллаһ Раббыбыз шушы якты дөньяны ташлап, ахирәт дөньясына юл алган Эмиль Госман улын, Госман улының Аллаһ Раббыбыз рухын шат әйләп, барасы урыннарын җәннәт бакчаларында кылса иде. Кылган изге гамәлләре, игелекле гамәлләрен Аллаһ Раббыбыз арттырып, бәндәчелек белән кылган хата-кимчелекләре булса, киң рәхмәте белән гафулардан әйләсә иде. Газиз дин кардәшләрем, хөрмәтле мөселманнар, Аллаһ Раббыбыз Коръәни Кәримендә әйтә, Әстәгыйзу билләһ, Кул линәфси зәикәтул мәүт. Аллаһ Раббыбыз әйтә, һәрбер тереклек иясе үлем ачысын татыр. Дөньяга килгән һәрбер терек бәндә, терек зат ахирәт дөньясына күчәр, шушы көнгә әзер булып яшәгез. Изгелекләр эшләгез, игелекләр кылыгыз. Игелекле гамәлдә көнегезне, төнегезне уздырыгыз, дип, Аллаһ Раббыбыз безгә үзенең әмерен җиткерә. Әлбәттә, Эмиль абый һәрвакытта да изгелектә, игелектә иде. Эмиль абый белән бер генә тапкыр түгел, бик еш очрашырга туры килде, төрле чараларда булсын, мәҗлесләрдә булсын. Ул үзенең йомшак теле белән, матур сүзе белән, тирән мәгънәле фикерләре белән һәрбер халыкка үзенең фикерен, үзенең сүзен җиткерә белә иде. Хәтта миңа да килеп, Хәзрәт, Фатиха сүрәсен менә болайрак, йомшаграк укысак, ул матуррак килеп чыга бит дип, Фатиха сүрәсен дә укып, кыска сүрәләрне укып, хәзрәт тыңлап алыгыз әле, бу җирендә шулайрак әйтәм микән, дөрес әйтәм микән дип, хәтта минем белән киңәшләшеп, хаталарын тикшерә торган иде. Әлбәттә, һәрвакытта да дингә якын бәндә иде. Аллаһ Тәгалә аның шушы эшләгән изгелекләрен, игелекле гамәлләрен аны якты нур булып каршы алып, һәм инде җәннәт нигъмәтләре белән, Фирдәвес җәннәтләре белән куандырса, шатландырса иде. Алланың рәхмәте булсын, газиз дин кардәшләрем, әлбәттә, шушы мәрасимне оештыручы филармония коллективына һәм һәрбарча министрлыкка һәм әлбәттә шушы урында хезмәт ярдәмнәрен күрсәткән дин кардәшләребезгә шушындый мәрасим җәмәгать бу хәзерге вакытта әлбәттә башланып китте. Элекке вакытта да берничә ай алдан шулай ук безнең билгеле кешеләребезне шушы урыннан озатырга туры килде. Элекке вакытта һәрбер мәетне, мәрхүм мәрхүмәләрне монда алып килеп, шушы урында җеназа гыйбадәте башкарып, зиратка алып китә торган бер гадәт бар иде. Бу гадәт бар иде, чөнки кем генә якты дөньядан күчсә дә, монда намаз укыганнан соң, фарыз намаздан соң халык чыгып басып, һәр кешегә җеназа намазы укып, шушы урыннан зиратка озата торган гадәт бар иде. Моннан хәтта Тукаебызны да шушы җирлектән озаттылар һәм бик күп билгеле кешеләребез, татар бистәсендә җирләнгән бик күп билгеле кешеләребезне, шәхесләребез дә бу урыннан озатылды, җеназалары шушы урында башкарылды. Әлбәттә, филармония концертлар залы инде аның җитәкчелеге, һәр барчасы да шушы урында шушы җеназа гыйбадәтләрен башкарырга тырышалар. Киләчәктә дә бу дәвамлы, әгәр дә инде кемнәрдер якты дөньядан күчә икән, якыннарыбызмы, дусларыбызмы, хезмәттәшләребезме, билгеле затларыбызмы якты дөньядан күчкәндә шушы урында озатсак, әлбәттә бу хәерле һәм инде дөрес тә булачак. Бу элеккеге безнең традициябезне дип әйтик, башкару традициябезне кире уяту, кире кабызу булачак иншалла. Шушы эштә җәмәгать бердәм булып һәм инде киләчәктә дә билгеле затларыбызны шушы урыннардан озатсак, туганнарыбыз китә икән якты дөньядан, аларны да шушы урында озатсак, иншалла мәчет янында укылган җеназага алар да иншалла шатланып ятачаклар. Әлхәмдүлилләһ, мине бу якты дөньядан күчкәннән соң да мәчет янына алып килделәр бит. Мәчет янында гыйбадәтемне, җеназамны башкардылар бит дип, алар да иншалла разый булып ятачаклар. Газиз дин кардәшләрем, иншалла хәзер тәхлил чыгарбыз. Тәхлил, ягъни 99 мәртәбә ла илаһа иллаллаһ дип әйтәбез. Ә инде 100-нчесендә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип Эмиль Госман улының рухына багышлыйбыз иншалла. Җәмәгать барыбыз да әйтик, бисмиллаһир-рахманир-рахим, ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ, ла илаһа иллаллаһ. La ilahe illallah Muhammed Rasulullah çıkan tahlillerimizni Emil Osman ulunun ruhuna bağışlayınız, bağışlayınız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أي ربهم Үзеңнең ризалыгыңны, рәхмәтеңне, күркәм шәфәгатеңне өмет итеп, мөбарәк урыннарга Раббым үзеңнең йортың тирәсенә җыелып, шушы якты дөньяларны ташлап, ахирәт дөньясына юл алган Эмиль Госман улын соңгы юлга озатып, һәр барчаларыбызда аның рухына изге дога белән кулларыбызны күтәрдек. Күтәргән кулларыбызны буш кылмасаң иде. Укылмыш булган Коръән аятларыннан, чыккан тәхлилләрдән Раббым хасил булган әҗер вә савапларны Эмиль абыйның рухына ризык итеп, әҗер савап итеп барып килешүендә насыйплардан әйлә. Газиз туганнарыннан, газиз тормыш, газиз Раббым туганнарыннан, якыннарыннан, хезмәттәшләреннән разый булып, Раббым Аллаһ тамашачысыннан разый булып, бәхил булып, тыныч ятарга да үзең ярдәмче кылсаң иде. Әй Раббым, Эмиль абыйның җанын рәхмәт фәрештәләре каршы алып, сөаль сорауларына җиңел генә җавап биреп, Фирдәвес җәннәтләрең белән куандырсаң, шатландырсаң иде. Раббана ла تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. الله أكبر. Яхшы кеше идеме? Аллаһ Тәгалә иман байлыгы бирсен иншалла. Җеназа намазын җәмәгать кычкырып, ниятли минем арттан кабатлап барыгыз. Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Илаһи ният булды. Җеназа намазы үтәмәккә. Аллаһу Тәгаләгә сәнә өчен, Пәйгамбәребезгә салават өчен, ошбу мәеткә дога вә савап өчен юнәлде кыйбла тарафына. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ey Rabbim, kılgan cenaza ibadetlerimizne, Kur'an ayetlerin, чыгылган тәхлилләрне киң рәхмәтең белән кабул кылып, Эмиль Госман улының рухына ирештереп, рухларын шат кылсаң иде. Әй Раббым, иман байлыгы биреп, изгелекләрен арттырып, бәндәчелек белән кылган хата кимчелекләрен гафулардан кыл. Газиз туганнарына, якыннарына, хезмәттәшләренә күркәм сабырлык, түземлекләр насыйп әйлә. Киләсе көннәрдә дә Эмиль әфәндене дога белән генә искә ала торган хәерле гомерләр белән үзең бүләкләсәң иде. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. Амин, амин. Аллаһу әкбәр. Аллаһ Тәгалә рухын шат кылсын, иман байлыгы бирсен. Җәмәгать, автобус бар, кемнәрдер зиратка барырга телиләр икән, бу мөселман зираты, Мамадыш торакты урамы.